Котлыйм. Рәхмәт. Чын күңелдән. Рәхмәт. Студиябыз кунагы татар эстрадасының иң серле, каршылыклы фикерләр тудыра торган шәхес Татарстан Республикасының халык артисты Зөфәр Билалов. Исәнмесез? Саумсыз. Зөфәр, булай тапшыруны башлау юкка гына түгел. Беренчедән, бүген ике гадәти булмаган вакыйга бу студиядә. Беренчесе ул минем ир кешегә чәчәк бәйләме бүләк иткәнем юк иде әле. Булса да бик сирәк була торган хәл. Һәм икенчесе, белүемчә, синең беренче тапкыр менә зур күләмле интервью, әңгәмә корасың бүген, чөнки синең менә бу көннәрдә генә алтын юбилеең 50 яшь тулды. Шуның белән без сине котлыйбыз бөтен иҗат группасы белән. Инде серле дигәннән, иң беренче сорауым шулай булыр. Менә мин тапшыруга әзерләгәндә, гадәттә инде күп кенә чыганакларны өйрәнеп, интернет чыганакларын, ниндидер китаплар актарып, шәхес турында азрак мәгълүмат җыя торган гадәтем бар. Ләкин бу юлы бик авыр булды. Мин хәзер бөтен интернетта булган информацияны яттан беләм инде. Ул 3 җөмлә генә. Зөфәр Зиятдин улы Билалов 1966 елның 5 январында туа, Балык бистәсенең Олы Юлга авылында, һәм мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлый. Шунда укыганда Иделкәем дигән ансамбль оештыра. Шул ансамбльдә Зәйнәп Фәрхетдинова җырлый башлый. Әйе? Оештырмыйм. Анда әгъзасы буларак катнашкан кеше. Анда дөрес информация түгел. Оештыручысы Марат Гумирович Яхьяев. Анда бары тик шушы укырга кергәчтән шушы коллективта аның әгъзасы буларак катнаштым. Ләкин ул факт бар. Иделкәем ансамбле сезнең биографиядә бар. Күп еллар узгач сезгә атказанган артист исеме бирелде. Инде менә 6 ел элек 2009да халык артисты булдыгыз. Шулаймы? Шулай. Менә шуннан ара бернинди мәгълүмат юк, Зөфәр. Шуңа күрә мин бүгенге көндә үземнең синең белән чурдаш буларак син генә дип әйтәчәкмен. Дөрес. Чөнки без шул бер вакытта үскән кешеләр, мин уйлыйм, фикердәшләр, чөнки күп кенә синең белән сөйләшкән вакытта мин үземә тиң булган әңгәмәдәшне таптым дигән фикердә. Шуңа күрә иң беренче чиратта сиңа бик зур рәхмәт. Менә шундый каршылыклы заманада үзеңнең фикереңне әйтә торган гадәтең бар синең. Туры кеше һәм шул ук вакытта гадел кеше. Менә шундый кичкенә генә характеристика. Инде әйдә балачактан башлыйк. Менә шул Балык бистәсенең Олы Юлга авылында ничә ел яшәдең, гаиләң, әтиң, әниең. Менә шул мәгълүмат кирәк. Чөнки мин дә белмәгәч аны күп кеше белми дигән сүз. Беренчедән рәхмәт. Туган авылым Казан шәһәреннән ерак түгел. Уңайлы җирдә урнашкан. Гадәти гаиләдә туган баламын. Инде әти бик тырыш кеше иде. Зиятдин абый. Зиятдин исемле мәрхүм, инде ул 92 елның гыйнвар аенда арабыздан китте. Бик иртә хөрмәтле кеше иде, әйтергә кирәк. Эшләде узак еллар бригадир булып, безнең Кама колхозында ферма мөдире булып эшләде. Бер 12 еллап һәр вакыт алдынгы урыннарда алып барды. Шулай ук мин инде гаиләдә төпчек бала. 3 абыем, олы апам Симбикә. Төпчек бала, иң яраткан бала син булгансың инде. Шул истә калганмы? Яратканнары, Бар, дөрес. Иркәләп үстергәннәре. Бик дөрес. Анысын хәтерлим, сабый чактагы әзрәктәге иркәлек белән файдалана беләдерим. Ул иркәләүне куллана беләдерим. Шулаймы? Күбрәк таләп итә торган идем инде. Ул вакытта абыйларга минем аркада эләгә торган иде. Эш ягыннан әлбәттә эштән калышмадым, барыбер нинди эшне куштылар. Ул вакытта бит инде мин бәләкәй вакытта газлар кермәгән, сулар кермәгән. Суын колонкадан ташырга кирәк, утынын урманнан алып кайтып кисеп, ярып, үйеп куярга кирәк, карын көрәргә кирәк, печән әзерләргә кирәк. Олы кешеләр белән бер рәттән
курыкмыйдыр хезмәттән. Шушы хезмәтне яратуым, авылда хезмәт белән үсүем дә, киләчәк тормышымда, алдагы тормышымда миңа нык ярдәм итте дисәм ялгышмам. Шулай да менә балачактан истә калган сабак әтидән, әнидән менә гомер буе шуны истә тотасың һәм менә шуны эшләмисең. Булды андый, менә хәзер кинәт кенә искә төшерсәм булды, ул бер генә түгел. Беренче булгандыр. Инде теге үзенең күп беләсе килгәнлектән язларын каядыр теге буз акканнарын әти-әнигә әйтмичә балачакта буз акканын карага төшеп, аннан да ул бакча шашканда батып, анда резина бутыйлар батып калып, үзебез пычрактан исән-сау көч-хәл белән чыгып, өйгә җылы-җылы кайтулар, ул ничектер сабак булды дип әйтим икән инде, ул бер тарих кынамы. Аннан сөйлим, бер сугым суйганнан соң инде кыш көне бит инде һәр вакыт җыелышып, әтиләрнең шулар, әтинең, әнинең туганнары бик күп авылда. Сугым суйгачтан ничектер әти бәлкем кызык ясамакчы булды микән инде. Менә әзрәк шуннан соң үзем аңа да борчылып та йөрдем әле. Уен менә әтине шул вакытта мин үземнең яшьтәш кебек итеп хис иткәнмендер, бәлкем. Эшләр эшләнде, мал суелды, туганнар таралышты, авыз иттеләр, әзрәк чәй эчтеләр. Өйдә беркем юк, алдагы якта әти карыйм, үзенә торды да чәй ясый. Чәй ясый, менә каядыр кирип калган шушы ни, шуклык, ул бәлкем бик әйбәт шуклык та булмагандыр. Әти торып чәй ясаган арада мин артында теге утырасы урындыгын әкренләп алдым да читкә, куйдым да кызык ясыйм. Кухняга чыктым да карап торам. Белән бит кайнар чәй самовар алдында шушы чәйен ясады да ярый куйды. Урындык бит югартта. Шул вакытта әти утырам диде дә җыгылды. Егылып киткән инде. Әйтәм, нәрсә эшләдем? Шул вакытта әти матур әйтеп 5 кат иттереп нәрсәдер әйтте. Матур сүзләрен әйтте дә мин инде йөгереп чыгып качтым. Өйгә кайтырга курыктым. Ул көнне кайтмадым да, туганнарга ничек әнигә хәбәр иттеләр. Малайыгыз, мин бит инде паспорт буенча мулла кушу буенча Минзүфәр, шуның исемем. Минзүфәр? Әйе. Документларда Минзүфәр минем исем бара. Минзүфәр балагыз Фатима курыкма. Бүген бездә куна, чөнки шундый нәрсә эшләгән икән. Атасын идәнгә утырткан икән. Син куркып кайтмаган идең. Курыктым, бик нык курыктым һәм ул миңа менә сабак дип әйтсәм, дөрес булыр, чөнки менә ул ниндер шул мизгелдә мин үземә ничектер уен ясамакчы булганмындыр инде. Ләкин мин ул шул вакытта тагын да белеп алдым, менә нәрсә ярый, нәрсә ярамый. Шик. Чын белән уенны аерып белергә кирәк. Менә ул сабак булды дип әйтергә мөмкин. Ләкин менә кинәт кенә менә сорау биргәч, син сорау биргәчтән шушы исемә төште. Ул күп инде, сабак булырлык әйберләр күп ул. Иң искә төшкән шушы. Без син белән сөйләшкәндә ана сөте белән кермәгән, тана сөте белән керми дигән фикер яңгыраган иде әле. Менә ана сөте белән нинди көй керде синең күңелеңә? Бәлкем әнинең бишек җыры булгандыр. Ой, әйтә алмыйм. Менә әнинең бишек җырларын хәтерләмим, дөресен әйткәндә. Син уйлаганың юк моның турында, шуңа күрә хәтерләмим. Уйлаганым юк, менә хәзер бу кинәт кенә теге башка таяк белән суккан кебек булды. Ләкин ярый, әнинең барыбер ниндер яраткан җыры бардыр бит. Әтинең бар иде бер көе, мин аны хәзер хәтерләмим. Әтинең бер телле итальянкада уйный торган бер көе бар иде. Ак бүрегем бар дисең, нигә аны кимисең? Сөйгән ярым бар дисең, нигә аны сөймисең дип. Шушы көйне итальян гармонда көйлидер я. Шушы тәргәч булгандыр. Әле минем беренче сыйныфта укыган вакытта үзлектән тик торганнан ангина белән авыртып өйдә ятканда, бер ай авыртып яттым. Операциягә барырга әйттеләр, бармадым. Үзлектән тик торганнан мин уйный башладым шушы әтинең итальянкасында. Һәм шуннан китте, минем 2нче класста мине әти алып кайтты. Ике рәтле хромка гармонын. Аннан алып кайтты. 3нче класста укыганда бер сарыгын суйды да Казанга алып килеп сатып 75 сумга алып кайтты баян. Ул баян хәзер дә әле исән. Мен шушылай итеп мин бәлкем әтинең этәргече булгандыр ниндидер. Үзеннән үзем уйный башладым шушы уен коралларында бит. Гомумән ул чорда менә минем классташлар, минем чордашлар арасында бездә авыл кичләр җитсә,
Каядыр баян тавышы ишетелә, авылда бит яңгырый, кичке тыныч һавада, тын һавада көй, җыр нык тарала. Әле безнең авыл, ул теге шундый уйсуырак җирдә урнашкан, теге амфитеатр кебек. Бөтен нәрсә ишетелеп тора. Берәр башта гармония башласалар, икенче авыл башы кушыла, аннарсын мин алып чыгам баянны, шулай итеп гөр килеп, аннарсын инде теге урам башлары ясау бар иде, кичү турулар, биеп, җырлап, танцлар ясап, менә шулай итеп белгән абыйның классташларыннан Рөстәм исемле бер көчле генә баянчы бар иде, аның аккордларын өйрәнеп, үҗәтләнеп, минем теләгем булды, дөрес гармониядә, дөрес аккордлар белән көйләрне уйнау теләге белән мин шушы үземә караганда яхшы уйный торган кешеләрдән, үзеннән олырак баянчылардан шушы аларча уйнарга тырышып, мин гомумән баянчы булырга теләгән идем, һәм шундый теләк иде минем күбрәк өйрәнергә, күбрәк белергә. Менә язмыштадыр инде, бәлкем үземдә теләгем булгандыр, шушы сәнгать юлы буенча киттем. Әле ул инде мәдәният һәм сәнгать институтына укырга керүем, ул шулай целевой иде, мине авыл колхоз председателе махсус үзләренә кадр булдырыр өчен миңа колхоз стипендиясе түләп, шушы институтта укытып, институтны укып бетергәч, ләкин минем кайтасы килмәде авылга. Дәвам итәс килде укуымны җырчы буларак. Һәм мине Казан дәүләт консерваториясенә тыңладылар, мине шундук икенче курска алдылар. Мин Зөләйха апа Хисмәтуллинда укыдым бит инде. Зөләйха апа миңа әйтә, Зөфәр, син кил. Син ноябрь ахырындамы, декабрь булса, без синнән бер айда син бирергә тиешле имтиханны әзерләп бетерәбез, эшлибез, программаны эшлисең, синең вокальный баш, синең связкаларның башыңны тыңлый. Мин әйткән, ул миңа вокал дәресендә бер генә замечание ясый, мин аны шундук үтим. Кирәкле арияларны, ничек кирәк, шулай халык җырларымы, рус халык җырымы, татар халык җырларымы, романсларымы җиренә җиткергә тырышадыр. Тагын бер момент, шулай Рубин Кабирович Абдуллин бит инде безнең ректор, ул миңа әйтә, Зөфәр, синең мөмкинлекләрең тавышында күп, син опера һәм балет театрында солист булырга тиеш. Монысы проблема түгел, монысын үзем сөйләшәм. Мәтәм Рубин Кабирович, шулай, мәтәм минем тормышым бар, гаиләм бар, Зәйнәп бар, ул мәтәм эстрада җырчысы. Мин сайладым гаиләне һәм Зәйнәп белән бергә иҗат юлын бергә алып баруны сайладым һәм бәлкем ялгышканмындыр, бәлкем юктыр, аны әйтәм. Мин артка борылып аны үкенәм дип әйтә алмыйм, ләкин була кай вакыт уйлап куям. Чөнки классик җырларны яратып башкарам һәм кайберләре әйбәт кенә чыккан кебек. Шуңа күрә менә шулай булып чыкты инде. Рубин Кабирович ачуланмасын. Аңа рәхмәт. Бәлкем опера дәрәҗәсендә классик җырларында җиренә җиткереп җырлый алган булыр идем. Әмма дә ләкин үкенмим, хәзерге вакытта барыбер халкыбыз арасында үзебезнең сүзне җыр аша әйтә алабыз. Ул ничек чыга, анысын әлбәттә безнең тыңлаучылар бәясен бирәдер. Бүтән кешегә дә ярап бетеп булмый. Ләкин безнең үзебезнең шәхсән минем үземнең тавышымны, үземнең репертуарымны җитешкән ягы белән дә, җитешмәгән ягы белән дә кабул итүчеләрем бар, мине яратучыларым бар. Шулай булгач мин шушы милләтнең бер кичкенә генә малае, миндә булса сәнгатькә, җыр сәнгатенә үзеннән өлеш кертә алам икән. Димәк, мин шушы 50 яшемә җитеп дөрес юлда дип әйтәм инде. Бер сөйләшкәндә син болай дип әйттең, татар эстрадасының бүгенге көне ул ракның соңгы стадиясе, ягъни метастазы кичерә безне. Мин шулай дидем.
Шулай дидең миңа. Менә шунда мин нык уйланып йөрдем узак кына, ни өчен шулай итәм икән Зөфәр? Неужели Зөфәрнең менә шул безнең татар эстрадасына карата шундый тирән һәм фәлсәфи фикерләре бар. Чыннан да шулайдыр, чөнки ул сүзне уйламаган һәм борчылмаган кеше әйтә алмый. Бу фикер үзгәрдеме, юкмы, хәтерендәме, юкмы булай әйткәнең? Булгандыр инде Миләүшә Әләбиевна. Сезнең белән мин курыкмыйча һәрвакыт сүзен әйтә алдым. Ачуланган вакытында булгандыр. Кичересез дип уйлыйм, чөнки ул бит теге начарлык белән, әшәкелек белән түгел, барыбер шушы үзебезнең җыр сәнгате өчен, барыбер милләт өчен борчылып әйткән уй фикерләр. Әгәр дә мин аны ишетә алмаган кеше булса, мин аңа әйтмәсем аны. Чөнки аны син ишетә аласың һәм син аны кабул итә аласың. Һәр очракта бәлки мин аны дөрес итеп әйтмимдер дә, ләкин тырышам. Ул әйткән, чыннан да теге метастазлар таралды, раковый опухоль дип әйтү, ул бәлкем шул күңелнең халәте булгандыр, бәлкем ниндидер берәр концерт караганмындыр. Менә аны сәгать түгел әйтә алмыйм. Бу депрессия, әлбәттә, чәчәк ата торган сәхнәдә балкып тора торган кешенең алай сүзе булырга мөмкин түгел. Иҗат кешенең төрле чаклары була бит. Ләкинмендер инде шундый чагыга. Бәлкем шулай. Депрессия вакытына, ләкин бу фикердә хак бар. Мин үзем дә мәсәлән бик борчылып яшим һәм менә яшьләр калкып чыккан соңгы арада вакытта гына мин азрак тынычлана башладым. Бәлкем мин дә ялгышамдыр. Ул вакытта менә шундый әйберне сизгән идем мин. Ә менә бүгенге көндә син ничек уйлыйсыңдыр, миңа калса яңа ниндидер дулкын барлыкка килде. Безнең эстрадада да, гомумән татар җырында да, сәнгатьтә дә. Син ничек гомумән сизәсеңме шулай берне? Бар, бу сүзләрең белән мин килешәм. Ләкин бит менә тапшыру башланганда әйтеп үттең, турысында әйтә дип, турусын әйткән туганна ярамый ди. Хәзер инде әзрәк теге зирәклек килергә тиеш, 50 яшькә җиткәч, аңа күрә бөтен уйлаган әйберне әйтергә ярамый, ул бит җүләр буласың. Аңа күрә ул һәр буын үзенчә, кайда гына булмасын, җыр сәнгатендә һәрбер буынның җырчылары, алар үзләренчә сукалый, үзләренчә сөйләргә тырыша, ләкин мин бер кайчанда килгән, сәхнәгә чыккан, эстрадага чыккан яшьләргә каршы түгелмен. Алар безнең киләчәккә алар үзләреннән өлеш кертә. Дөрес өлешме ул, түгелме, аны бәяли тыңлаучы, бәяли аны халык. Ләкин теге әйтәләр бит инде, менә халыкны аның үсәвен үзгәртергә кирәк, үзенекен кертергә кирәк, яңаша. Алай гына булмый. Кирәк, яңалык кертергә кирәк. Ләкин аны бит теге шок ясап түгел, бары тик әз-әз генә ниндидер яңалык, матурлык белән, башкачарак, башка алымнар белән, музыкаль яктамы, аранжировка ягыннанмы, сәхнәгә кую буенчамы, әлбәттә яшьләрдә булырга тиеш. Хәтта җырлау манерасы, сикереп, биеп җибәрүләр алар булырга тиеш. Мен тиеш түгел дип әйтсәм дә, ул бер шулай бара. Мин тиеш түгел дип әйтәсем килмәй, чөнки ул бөтен барлыгы белән, ул аның уңай ягы белән дә, тискәре ягы белән дә шушы бер йодрык, шушы бер җыр сәнгате ул. Чөнки анда булырга тиеш аның. Бөтенесе бик яхшы да була алмый, бөтенесе бик начар да була алмый. Сез Зәйнәп белән дуэт буларак еш кына бит инде Татарстаннан читкә дә йөрисез, чыгыш ясыйсыз. Менә миңа әйткәннәре бар, читтә яшәүче татарлар, кем генә килми, без белмәгән кешеләр дә шактый килә, танылмаган, бүген генә чыккан башкаручылар, җырчылар дип әйтеп тә булмый аларны. Һәм менә кайда татар яши, бөтен җирдә, клубларда, мәдәният сарайларында, бөтен җирдә тулган афиша белән. Кем чыгу менә? Нинди программа белән чыга ул? Нәрсә җырлый ул анда читтә яшәгән татар халкына? Без үзебездә Зәйнәп белән мәдәният институтында укыган вакытта, җәйге каникулларда әти-әниләрдән акча теге яшәү ярдәмен сорамас өчен авылларга чыгып китеп, хәзергә хәтерлим, бу районда эшләдек 87 елларда, Кыргызстанда көндез кичләрен авыл клубларында, Азнакай районында шулай, ул битендә үзенә күрә бер яшәү чыганагы итеп калдырган
күп кенә шушы төркем, бәләкәй төркемнәр җыелып чыгып китәләр. Читкәрәк, ераккарак, кая менә зур группалар, зур төркемнәр барып җитә алмый, әлбәттә бар андыйлар. Ләкин менә ничек аларны тоткарларга, ничек алар менә шушы әйберне эшләтмәскә, анысы инде, мин уйлыйм, бу министрлык өстендә, һәм шулай безнең дәүләт советында ниндидер кануннар, дәүләт советы бәлкем кертергә тиештер. Тормышка ашырга кирәк. Сөйләргә кирәк түгел. Ярый, хәзер синең иҗатыңа күз салыйк. Зөфәр, синең визит карточка була торган җыр нинди, ничек уйлыйсың? Менә Зөфәр Билалов дигәндә безнең шул җыр шунда ук искә төшә. Ул соңрак кына теге сәхнәгә чыккан вакытларда җырланган җыр түгел, бер 4-5 ел элек соңрак җырланган җыр дип әйтәм мин аны. Ул Башкортстаннан алып кайткан учларым асал син йөрәгеңне, ямщик җыры, бәлкем ямщик җырдыр да, мин төгәл генә әйтә алмыйм. Шушы ике җыр, аннан кайта аваз, менә белим кайсы арасында ямщик җырдыр. Миңа калса, ул татар халык җыры. Самара өлкәсендә, анда бит инде безнең җыр сәнгатен бик хөрмәт итә торган кеше Хәбил Бикташев, дөнья чемпионы, дзюдо, самбо буенча, сумо көрәшләре буенча һәм һәрвакыт матур бәйрәмнәр оештыра торган, җырчыларны кабул итә торган шушы Баһадир абзыебыз Самарадан. Хәбил Бикташев инде һәрвакыт барган 90-нчы еллар башында шушы җырын җырлап, аны тыңлап һәм шуны әкренләп кенә Фирзәр Муртазин белән бергәләп шушы җырны үзгәртеп мин сәхнәгә алып чыктым да һәм ямщик җыры визиткам дип әйтә алам. Иң сахраларда вак-вак кар ява, ямщикнең аты моңаеп бара, үләр алдыннан сизә үләсен, чакыра янына якын Ey peşkeye min ulem indi, İn sahralarga çirlersin minni. Ey halaleme milek tümesin, Turmuş iterge başkanı zilesin. Әйтеп уздың учларыма йөрәгеңне сал дигән җыр турында. Чыннан да бу бик мәгънәле һәм бик диапазонлы җыр. Сүзне башлагач әйтим инде, бу җырның шигырь авторы Дилә Булгакова, Башкортстанда яши, хәзерге вакытта исән сагына Юлай Үзәнбаев җырны язган көен. Дилә апа бу шигырь турында сөйләде. Мин ди шәфкать туташы булып эшләдем ди, нидә? Лагерьдә, төрмәдә. Шунда ди татар егетләре бар инде ди. Бәлкем бик авыр вакыт булгандыр. Шунда бер утыра торган бер татар егете килде дә миңа ди, Дилә апа, менә йөрәк авырта, йөрәгем әрни. Минем йөрәгемне зинһар учыгызга алып бәйләгез әле дип әйтте ди. Шуннан соң менә шушы Дилә Булгаковның шушы шигыре килеп чыккан һәм Көчле образ. Ләкин сорауым шулай ук синең турыда. Менә гадәттә, тормышта сөйләшкәндә, ничектер теге аралашканда, мин шулай сизәм, белмим ничектер, бәлки ялгышамдыр. Ниндидер бер маска, битлек бар шикелле синдә. Менә шундый ихихи, ха-ха-ха килә торган бер ират, образ дип әйтик инде, бөтен кешегә ниндидер теге мәзәк сөйли торган. Мин синең, мәсәлән, үзем бик тирән һәм бик нечкә күңелле кеше дип сизеп алдым, чөнки мондый җырларны сайлаганда аны җырлар өчен дә, башкарыр өчен дә көчле рух һәм менә шундый нечкә күңел кирәк. Син кайчан Зөфәр, чын Зөфәр буласың? Өйдә генәме
Сине чын Зөфәр булып Зәйнәп кенә беләме? Ни өчен менә шул халык арасында шундый маска киеп йөрисең син? Бәлкем ул минем маска түгелдер, бәлкем ул чын барлыгымдыр. Менә мин әле үзендә аңлап бетерә алмыйм, ләкин миңа шулай яшәү рәхәт, чөнки бәлкем энергиям шулай күптер. Аннан менә шундый мин, табигатым шундый. Ул мин пессимистлыкны яратмыйм, мин оптимист кеше. Мин киләчәккә һәрвакыт нинди кыенлыкларны күрмәсәм дә, нинди кыенлыкларны үтмәсәм дә, мин һәрвакыт киләчәкне барлык тик матурлык белән күз алдына китерәм. Һәрвакыт бер туган апама, Симбик апама да, абыйларга әйтәм. Киләчәк турында яхшылык белән генә, бары тик яхшы булачак, барысы да дип генә әйтегез, барысы да яхшы булачак. Ничек менә үзеңә программа куясың, ничек үзеңне әзерлисең киләчәк өчен, һәрвакыт та шулай булып чыга. Инде минем чын барлыгым бәлкем ул, мин кайвакыт ялгызым гына калырга яратам иде. Мин тәүлек буе бер үзем булырга мөмкин. Яратасыңмы ялгызлыкны? Яратам, ялгызлыкны яратам, бик сирәк булса да, 2 тәүлек бер үзем бер кая шалтыратмыйча телефоннарны сүндереп, сөйләшмичә генә, менә бөтен нәрсәне анализер итеп, үткәннәрне, киләчәккә ниндидер планнар корып, бәлкем мин шунда чын Зөфәрдер, бәлкем. Бәлкем мин шушында шаярып, уен күккә сөйләп йөргән Зөфәр бәлкем миндер ул. Белмим, аны бәлкем Зәйнәп тә белеп бетерми торгандыр, бәлкем. Ләкин менә мин нинди бар шулай, минем ул теге битлек түгел ул. Чөнки һаман битлек киеп йөреп булмый бит. Мин бит, син беләсең, мин һәрвакыт уен күккә сөйләшергә яратам инде. Кешене кирәк чакта сүгенеп тә аласың инде нык кына. Татар җегетләре сүгенмиләр. Әзрәк кенә инде шаярып кына алам. Сүгенүдә ул шул шаяруга керәме? Юкмы? Шаяруга керә торгандыр инде. Ачу килгәндәме? Кайвакыт әйтәләр бит, кеше сүгенә шул ачуны чыгарыр өчен. Менә азрак сүгенеп ала да, шунда ук тынычлана диләр. Синдә ничек? Разрядка. Разрядка. Ул азрак кызрачлык бар инде анысы. Ләкин мин тиз кылсам да, шулай ук тиз ачулансам да, тиз генә бер 5 минут эчендә кире үз халәтемә кайтам. Ләкин ул теге күңел начар түгел, күңел яхшы, ул теге начарлык, кемгәдер начарлык эшлим диеп түгел. Белмәдеңме әллә көтмәгәндә нахак сүзләр килеп керен, яралары тирән яралары, сүзләр яралаган күрәмсең, кайгылары белән килдеме көтеп алган бәйрәмең, кучыларыма салып сине йөрәгем, яраларын үреп бәйләрме. Зөфәр, бәлкем хәзер үпкәләрсең дә, ләкин күп кешене тыңлагач, мин шундый фикергә килдем. Күбесе Зөфәр Зәйнәпнең күләгәсендә яши дигән фикер таралган бит инде безнең эстрадада да. Син ничек уйлыйсың, бу дөрес фикерме, юкмы? Менә үпкәлисеңме, ачуың киләме шулай әйткәндә? Абсолютно юк. Әле катырак белән әйтерсең дип уйлаган идем. Юк. Әгәр дә мин Зәйнәптән башка гына иҗат итәсе килгән булса, әйтеп биттем. Чөнки мине әзерләр классик җырчы буларак кереп китә алырым мин. Анысы һичшиксез, чөнки минем потенциал, үзенең табигатьтән салынган потенциалны мин сизәдер. Худайдан бирелгән. Аны хәтта мактанып әйтүем түгел, Зилә Соңгатуллина хәзерге көнгә кадәр әйтә, Зөфәр, син консерваториядә укыган вакытта, имтихан биргән вакытта, вокал буенча, төп буенча, специальность буенча, консерваториядә шушы актовый залында имтихан бирәдек без. Шунда арилар җырлаган вакытта мин әйтәдем ди комиссия әгъзаларына, менә бу егет киләчәк опера театрының киләчәге дип әйтәдем һәр вакыт дип инде. Ләкин мин теге үземә андый, менә мин булам, менә шушындай җырчы, мин классик җырчы дип үземне әзерләмәдем, чөнки мин әзерләдем, әйтеп әлеге дә баягы шул гаиләм өчен.
Зәйнәп белән бергә шушы эстрада юнәлешендә. Мөмкинчекләре, тавышның мөмкинчекләре күп булгандыр. Хәзерге вакытта мин аны яшермим, барысын да әйтеп бетерим, бәлки мин рус халык җырларыннан, классик җырларыннан программада әзерли торганмындыр. Бәлкем киләчәктә анысы да булыр. Хәзерге вакытта мин шушы уй фикерләр белән җырыйм һәм шуңа әзерләнәм. Ә инде күләгә дип әйтсәләр икән, ул беләсезме кемнәр әйтә торгандыр? Бәлкем минем урында булырга теләгән кешеләр әйтә торгандыр. Көнләшүчеләр. Алай дип әйтмим, көнләшүчеләр түгелдер. Ләкин беркемнең тиресендә булып карап булмый, әйбә кешенең бәхете белән бәхетле булып булмый, кешенең байлыгы белән байып булмый. Шуңа күрә мин сайлаган язмышым, димәк, миңа шулай уңайлы. Менә икеңдә бер гаилә корып, әйбит 27 ел менә безнең булды, 17 декабрьдә гаилә корып. 27 ел булды. 27 ел яшәп, әйбит. Аннан Зәйнәп тырышлык күбрәк анда, миңа караганда. Ул миңа карарга тырыша, миндә дә ялкаулык бар. Җырга карата, чөнки җыр белән шулай параллель рәвештә мин башка эшләр белән дә шөгыльләндем. Шуңа күрә кая вакыт мин сәхнәне икенче урынга да куя торган вакытларым буладыр. Ләкин барыбер мин яралган җырчы булып икмәккә эшләдем, тормышка эшләдем, әйбит, хәзер дә эшлибез, Аллага шөкер. 25 ел сәхнәдә иҗат итү һәм заллар җыю, ул миңа калса зур эш, зур хезмәт. Миңа калса, менә шундый иҗат гаиләсендә бер кеше барыбер ниндидер оештыру эшләре белән шөгыльләнә, икенчесе күбрәк сәнгать җитәкчесе, ягъни иҗат белән репертуар, фәлән төгән, менә шундыйрак. Сезнең гаиләдә шулаймы? Мин әйтмәс идем, теге тулаем үземне шушы оештыру эшләренә бирәм дип. Концерт программасын әзерләгән вакытта аның төп юнәлеше ничек булырга тиеш, аны Зәйнәп кем белән сценарийны кем белән уйлый, аның белән уртага утырып Демәк, иҗат җитәкчесе барыбер Зәйнәп. Зәйнәп, мин анда бик кысылмыйм, кысыласым да килми, чөнки икеңдә анда бер юнәлеш, бер җиргә тыгыла башласаң, анда фикерләр тарала һәм теге кирәкле нәтиҗәгә барып җитә алмыйсың, теләгән нәтиҗәгә. Шуңа күрә мин күбрәк тыңлап торып, үземнән булган киңәш теләкләремне әйтәм дә мин, һәм шулай эш бара. Җырлар сайлаганда без беркайчан да бүлешкән булмады, бу җыр сиңа, бу җыр миңа, чөнки ул ярылып ята. Көеннән дә, сүзләреннән дә ул ират җырымы, хатын-кыз җырымы. Шуңа күрә у яктан проблема юк. Хәзерге көнгә кадәр безнең минем электронный адрес, минем почтага һәр вакыт. Менә кичә генә 30 җыр килде Чаллыдан бер яшь композитор. Һәр вакыт җырлар килеп тора. Сайлау мөмкинчелеге күп, ләкин сайларга җырлар бик аз. Штамповкалар күп. Хәзер күбрәк бит авторлар теге сатыр өчен, яшәр өчен, теге акча өчен дип язылган җырлар бик уңышлы чыкмыйлар. Зөфәр, дуэт дигәннән гаилә дуэты гына түгел, бу ике бик көчле тавышлы шәхесләрнең дуэты барлыкка килгән. Миңа калса, иң таныткан менә бу дуэтны таныткан җыр яныңда син булсаң, шуны тыңлыйк әле. Kaldırmamız idi Tümelem kıyaşı bir Sin bulsan yanımda Günlerim ayazı bir Kar bulsam ağalmam Buz bulsam buzulmam Min mengü kardayımam Yanımda Sin bulsam min mengü Kardayımam Yanımda sin bulsam Yanımda sin bulsam Зөфәр, барыбер менә классика җырлаганда синең тавышың аермалы буларак бик көчле яңгырый сәхнәдән. Менә былтыр гына мин сине Китмә сандугач белән тыңлаган, шунда шок каттым. Дөрес әйткән, Нарзилә Сөнгатуллина да, Рубин Кабирович та сине
шул юлга барсаң, бәлкем, чыннан да син зур артист булыр идең. Менә бу студиядә гадәти булмаган бер тагын бер хәл булсын әле. Нинди җырны классика репертуарыннан хәзер җырлый аласың? Утырган килеш. Утырган килеш. Сандугач, сандугач, китмә, китмә, сандугач, канатларың талдырып, туган илне калдырып, бездә туып үстең син, шык суларын үчтең син. Афарин, Зөфәр, афарин. Рәхмәт. Әле бу бит Безрассветки. әзерләнмичә, менә шулай итеп. Тоттыгыз. Әйе, без бу Тоттыгыз студиядә бит. шулай кайвакыт мөгъҗизалар эшлибез инде. Дәвам итәбез әңгәмәне. Зәйнәпкә берәр аңа охшаган, аның иң яраткан җыры бармы синең башкаруыңда? Дөресен әйткәндә, кая вакыт өйдә битен һәр вакыт баян бар. Бишәлесе дә, өчрәлесе дә алып, өйдә була шундый җырлыйсы килгән вакыт баян алам да мин. Бер ярты сәгать рәхәтләнеп үзем концерт куеп утырам. Халык җырларын бигрәк тә Зәйнәп җырлар, моңсу җырларны, шуны җырла дип сораган вакытлар булды. Гәрчә минем репертуардан булмаса да, ләкин халык җырларын битендә җырчылар җырлый алса, кайсы җырчы җырласа да ярый. Кайсы җыр икән хәзер әйдә иркем су буена бүдерә чәчең юарысың шул син юарысың мине җырлармын күңелең тулыса еларсың. Менә шундый җырларны сорап Шанам, Зәйнәпкә бу җыр шарга тиеш, чөнки ул үзе дә бик моңлы һәм нечкә күңелле шәхес. Без аның белән бу студиядә әңгәмә корган исеңдәме? Хәтерлим, карадым. Әйе, һәм Зәйнәп үзе дә әйткән иде, мин гаиләдә әгәр Зөфәр булмаса, мин яши алмас идем дип әйткән иде ул. Чөнки син гаиләдә аның өчен терәк. Халык арасында шулай әйтәләр бит инде. Күбрәк Зәйнәп, Зөфәр күләгәдә. Зәйнәп өчен син беренче урында. Бәлки әле уллары да алай ук түгел. Уллары дигәннән сезнең ике улыгыз бар бит инде, әйме? Булат. Аллага шөкер. Булат, Фуат. Акыллы малайлар үсеп килә. Акыллы малайлар үстерәсез һәм күптән түгел генә син Булат башкаруында бер җыр җибәргән иде, мин аны тыңладым. Һәм шаккаттым, ни өчен дисәң, гомумән татар эстрадасына ошамаган бер көй һәм музыкаль яктан менә сезнең юлыгызда түгел, сезнең кыйблада түгел, икенче әйбер эшләгән сезнең улыгыз. Димәк, ул заманчарак музыканы тыңлый дигән фикердә мин. Һәм аның иҗат юлында ниндидер үзенең бер юлы бар инде хәзер, үзенең кыйбласы бар. Башламакчы була. Сез каршы килмисез. Дөресен әйткәндә, нинди дә булса башлангыч күрсәтсә, менә Булат улы малаебызга 22 яшь тулды бит инде. Бәләкәй кичкенә Фуатыбызга 15 яшь. Мин һәр вакыт нәтиҗә булырлык эш. Мен аны карыйм, хәле көче җитәрлек микән, түгел микән? Шул вакытта бәялим. Улым, син менә булдырачаксың, мин хуплыйм. Мен аны бер качан да артына итеп йөрмәячәкмен. Чөнки без үзебез шулай чыктык, Зәйнәп безнең арттан итеп йөрүче булмады. Тибеп төртеп йөрүче булмады. Без үзебез Зәйнәп белән бер-беребезне өткәләп шулай итеп иҗат иттек. Алга бардык һәр вакытта, шуңа күрә
самостоятельность булырга тиеш балаларда да. Шушы мәгънә булмаса, шушы нәрсә булмаса, киләчәктә ул үзенең теләгән әйберсенә тиешле әйберсенә ирешә алмый. Шуңа күрә мин әйтәм, улым, әгәр дә сезнең икесенә дә әйтәм һәрвакыт, әгәр дә сезнең теләгегез бар икән, сәхнәгә чыгарга. Мөмкинлек бар, үзебезнең тавыш язарга, үзебезнең студия бар, концерт аппаратурасы бар, ут бар, техника бар, транспорт бар, гастрольгә йөрергә. Рәхим итегез, әгәр дә булдыра алсагыз. Һичшиксез икесендә әйтеләр бит инде, табигать балаларда ял итә дип, урысча на детях природа отдыхает диләр бит, нәме? Без икебез дә сәнгать юлында булгач, балаларда андый табигать салыр дип уйламаган идек, ләкин безнең икесендә дә сәнгать буенча китерлек мөмкинлекләр бар дип әйтә алам. Тавышлар бар. Кай вакыт бәләкәй малай үзенең бүлмәсендә җырлап җибәрә, мин гаҗәпләнеп куям, әйтәм. Минем үземне күрәм кичкенә малайда, шул кайбер җырларны җырлап җибәрә. 15 яшендә куелган матур тавышлы, зыңгылдап тора торган матур тембрлы. Олы малай Булатның үзенчә матур тембры, аның шундый песочный рассыпчатый тембр бар. Икесендә слухлар әйбәт, икесендә тавыш сиземлүләре әйбәт. Инде олы малай бит инде мөмкинлек булган вакытта һәр читтән торып укый. Безнең белән гастрольләргә чыккалый, видеорядларны куя экранга, сәхнәгә чыгып җырлый, аппаратура ташыша, утны куя. Шуңа күрә ул теге хәзерге вакытта бик кирәк. Аңа бүтән кеше дә йөрергә мөмкин алып чыгарга, ләкин ул шушы хезмәтне күреп үсәргә тиеш, йөрергә тиеш, чөнки һәр бала чага түгел инде. Инде җыр юнәлешендә, әлбәттә, без вокал дәресләре белән үзебез дә шөгыльләнер идек. Зәйнәп тә, мин дә Булатның теләге бар инде вокал дәресләр алырга, ләкин үзебезнең планда бар, кемгә бирергә, без аны Зәйнәп белән уйлашып куйдык, кайсы укытучыга бирергә. Әтияни буларак без барыбер дөрес аңласак та, вокалның нинди кануннар буенча бәяләп, һәм нинди тавышка ничек тавыш постановкасын куярга, барысын да аңлыйбыз, ләкин без әтияни буларак аның кайбер нюансларын аңлап бетермибез, чөнки без балага бала итеп карыйбыз, ул безнең бала. Аның белән шөгыльләнергә тиеш. Ул күп җирдә шулай, ул спортта да, мәдәниятта да, башка җирләрдә дә. Шуңа күрә вокаль дәресләрен алырга кирәк булачак. Аңлашылды. Сәхнәгә чыкмаса да, үзе өчен. Үзе өчен. Булай гаиләдә тәрбия принциплары, гадәтләре сезнең инде балага ниндидер басым ясап түгел, үзенә ниндидер мөмкинчелек бирү. Шулаймы? Юк, менә без аны бала чакларында кичкенә малайыбыз йөреп карады, Горький урамындагы беренче музыкаль мәктәпкә йөреп алды. Аннан соң аның укытучылары әйттеләр дә, Фуатыгыз абсолют слухка тарта дип, тәм ул шир. Интегәчәк, чөнки абсолют слух булган кешеләргә әз генә начар дөрес көйләмәгән инструмент тавышы ишетелсә дә, ул аңа авырту кебек тоела. Аңа күрә спорт белән шөгыльләнде, баскетболга йөрде, бокска да йөрде, хәзер футбол белән шөгыльләнә. Метод кнута и пряника юк бездә. Андый нәрсә булмады. Балалар үзләре аңлый торган булып үсәләр. Аллага шөкер. Минем бер караштан да аңлыйлар. Аллага шөкер. Иң мөһиме дөрес юлда бугай. Зөфәр, син әйттең дә, ләкин тиз генә шул темадан шуып киттең. Сәхнә минем өчен иң беренче урында түгел иде. Элегрәк тә тагын эшем бар иде дип. Тагын нәрсә белән шөгыльләнәсең син? Менә сине заправка бар дип тә сөйлиләр халык арасында. Нефтче дип тә әйтәләр. Нефтчеләр арасында иң яхшы җырчылар арасында иң яхшы нефтче. Нефтче булып бетеп булмады инде, ләкин дөресен әйткәндә, бер Наил исемле шул гаилә дусларыбыз, ул 90 елларда шул бик кыстады, мин бик теләк булмады ул гомумән бу бизнес эшләренә кирип китәргә. Ягылык салу станциялары төзү белән шөгыльләндек без. Һәм әлбәттә инде теге эш-урыннары тудырдык дип әйтәсем килә. Эш-урыннары тудырдык, ясый алдык, төзи алдык. Минем үзем өчен аннан соң үзенә күрә бер теге менә мин шуны булдыра алам дип, аның өчен түгел, минем теләк булды. Шушы объектларны мин төзи алырмын микән дип, берничә ягулык салу станциялары төздек, без аларны эксплуатировать иттек. Теге с нулевого цикл дип әйтәләр бит инде. Җир алудан башлап, тәмам дәүләт комиссиясенә тапшыруга кадәр от А до Я шушы эш белән шөгыльләндем мин. Бары тик үземне беләсем килде, мин булдыра алам микән? Гомумән ират булдыра алдыңмы? Булдыра алдым, Аллага шөкер. Авыр вакытлар да булды, уңайлы вакытлар да булды. Ну, теге
исем булу да ярдәм иткәндер дип әйтәм. Чөнки күп кенә теге бюрократик ниләрне үтәргә, бусагаларны үтәргә туры килә, авырлыкларны үтәргә туры килде. Ләкин мин аны үземә бер мәктәп булды. Шушында мин булдыра алам икән дигән нәтиҗәгә килдем. Һәм төрле ситуациялар булды. Һәм киләчәккә дә планнар бар, иҗат буенча да планнар бар, һәм әлбәттә башка эшләр буенча да планнар бар, булай дуслар бар, тәкъдим итүләр бар. Аңа күрә ул юнәлештә ничектер аның белән шөгыльләнгәч, нюансларын белгәч, плюс-минусларын белгәчтән инде әле Бизнесны ташламыйсың димәк. ул эшләрне алып барырга исәп бар. Исәп бар. Әле 50 яшькә тула бит әле. Әйе. 50 яшь дигәннән хәзер берничә кыска гына сорау һәм синнән кыска гына җавап көтәм. Нәрсә каушата ала сине? Сәхнә. Сәхнәгә чыгу алдыннан. Студияга килү алдыннан. Менә үзеңдә нинди ничкә якларың бар? Комплекс дигән сүз бар бит инде. Бармы, юкмы? Элек бар иде ниндер комплекслар. Чисто теге физик яктан дип әйтимме? Бар иде. Бер кайсыдыр бер яшькә җиткәнче, хәзерге вакытта юк бит. Юк. Бардыр инде ул, бер нәрсә бар. Уйларга кирәк бит, уйларга вакыт юк бит. Тагын бер сорау. Машинада барганда нинди музыка тыңлыйсың? Хәләткә карый, әлеге дә бар. Табигатькә карый, юл ничек булуына карый, буранмы, бузлавыкмы, коры юлмы, иртән чыгып китәсеңме, теге сандугачлар сайраган вакытта, җәй көнме, ул әлеге шушы хәләттән тора, тирә-юньнән тора. Ират буларак 50 яшеңә җиткәч, син үзеңә афәрин Минзүфәр дип әйтә аласың? Юк. Ни өчен? Үземә планканы югарырак куйгандыр, бәлкем. Шушы планкага, шушы теләгән күп нәрсәгә ирешә алмадым. Афәрин дип әйтмим, бәлкем бер кайчан әйтермен. Әгәр дә минем якын тирәдәгеләр. Афәрин дип әйткән шагың бар имисың? Афәрин. Үземә әйткән вакытлар булды. Булдымы? Булды әлбәттә. Мәсәлән, Мендер шушы эшләр буенча нәрсә булса, уңай нәтиҗә ясап, шул ук мәсәлән, бер объектны төзедек, һәм комиссия белән дәүләт комиссиясе аша уздырып, ул объектны эксплуатировать итә башладык. Мәсәлән, бу юнәлештә аңлашылды. аннан соң катлаулы җырлаган вакытта да әлеге дә шул Зәйнәп белән бит дуэтлар җырлыйбыз. Зәйнәпнең тавыш альт, минеке тенор. Югары тавыш, аныкы түбән. Менә шуңа күрә туры килә Зәйнәпкә уңайлы булсын өчен ул алып бара диш, матур иттереп теманы, мин аның тирәсендә бөтерләргә тиеш. Өскә менеп китәм, аска төшеп китәм. Шундый вакытта да менә була әллә нинди нотлар алырга туры килә. Өскә менеп китеп, әйтәм, булдырдым мин моны дип. Зөфәр, без синең белән озак сөйләштек, ләкин Әз бит әле. менә әниең исән сау бит, әйме? Аллага шөкер. Ничә яшь әниең? 88 булам айда. Менә бу шул тапшыруның ахырында әниеңә берничә сүз әйтмәсәң дөрес булмас, чөнки менә бу юбилеең дә булмас иде, әниең булмаса, 50 дә тулмас иде. Барыбер бөтен әйбер әнидән башлана. Әни һәрберебез өчен әни инде ул. Әни, сиңа рәхмәт. Беренчедән барыбызны да дөньяга тудыргансың. Мин бигрәк тә төпчек шундый авыр вакытларда йортны җитештереп, йорт салып, авыр эшләр эшләгән вакытта бу бала калыр микән, бу бала төшер микән дип йөргән мизгелләрен миңа һәрвакыт сөйләргә. Туасы җан булгач, мин тугамын, рәхмәт. Бу әлбәттә Ходай Тәгалә белән ананың эше. Рәхмәт тудырдың. Күкрәк сөтең белән үстердең. Күпме яшәсәң дә, әни әлбәттә язин ул. Чөнки әни булган вакытта без ничә генә яшьтә булсак та барыбер үзебезне ничектер саклаулы, яклаулы, әниле һәм бала итеп, яшь итеп хис итәбез. Шуңа күрә озак яшә, әни. Аллага шөкер, балаларың исән саулар. Һәрвакыт кырыңда рәхәтләнеп яшә. Әниеңә багышлап җыр. Күкрәк сөтең тәмле иде, әнкәй, ул тәмәле һаман телемдә. Яшь кылындай йотлыгып, имгән чагым әле дә
хәтердә. Яшә әле, әнкәй, яшә әле. Бигрәкләрдә яши бит син әле. Мәңгелеккә китәргә ашыкма әле. Йөрәкләргә яра салма әле. Рәхмәт, Зөфәр. Киләчәктә дә шулай татар халкына, милләткә хезмәт итеп яшәргә язсын. Киләчәктә дә күрешергә язсын. Сиңа бик зур уңышлар теләп, безнең иҗат группасыннан рәхмәт әйтәм. Рәхмәт үзегезгә.